Соңгы вакытларда төрле социаль шелтәрләрдә блогер булып теркәлүчеләр саны көннән-көн арта. Хезмәтләренә карап, максатлары да төрлечә. Алар һәрберсе оригиналь мәзәк, видеолар, постлар тәкъдим итә. Араларында файдалы киңәш, кызыклы һәм тормыш өчен кирәкле мәгълүмат бирүчеләр дә җитәрлек. Алдагы язмабыз әнә шул хакта. Ана бийек исем, нәрсә җитә ана булуга, хатын кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда, дип язган шагыйрь. Нинди матур сүзләр, нинди тирән эчтәлек, берничә шигъри юл белән Хади Такташ аналарны буй җитмәс биеклеккә күтәргән. У нас в Республике Татарстан единственный перинатальный центр третьего уровня. Безнең Казандагы перинаталь үзәк иң алдынгыларның берсе. Үзәк бик авыр хәлдә калган пациентларны да дәваларга алына. Алсу белән Екатерина да безнең үзәк пациентлары. Соңрак алар бәбиләрен тапканнан соң булачак әниләргә ярдәм итү йөзеннән социаль шелтәрләрдә зур эш алып бара башладылар. Алар безнең үзәк белән булачак әниләр арасында арадашчы булып торалар. Һәм мин әйтер идем, безнең эшебездә үсәр өчен, югары баскычларга күтәрелер өчен дә зур ярдәм күрсәтәләр. Бүген без аларга рәхмәт сүзләребезне җиткерергә уйладык. Кирәкле эш башкаралар. Төрле сәбәпләр аркасында бала табу процессы нинди якка үзгәрүенә карамастан кичекмәстән бала табу йортына эләгергә кирәк. Чөнки туачак һәм туган баланың сәламәтлеге беренче мизгелләрдә күрсәтелгән табиблар ярдәменең нинди булуыннан тора. Казанда мондый сабыйларга югары сыйфатлы ярдәм Республика клиник хастаханәсенең перинаталь үзәгендә күрсәтелә. Биредә балалар реанимациясендә иң заманча җиһазлар, барлык тиешле аппаратура һәм квалификацияле белгечләр бар. 2015 елда мин бәби табырга шушы хастаханәгә килдем. Минем хәлем авыр иде. Бер роддомда РКБдан башка мине алмады. Һәм бала тапканда да минем барысы да кинәт булып чыкты. 8 айлык мин улымны таптым. Һәм шушы рәвештә мин үземнең табибларыма бик зур рәхмәтле идем. Менә рәхмәтемне ничек белдерергә белмәдем мин. Чөнки мин үзем дә үлемнән калдым һәм минем малаем да исән калды. Менә инде 7 ел үтте, шушы блогымны ясадым. Ул чакта мондый 30-40 меңлек блог булыр дип уйламаган идем мин дөресен әйткәндә. Ничек мен бу группаны ясадым. Менә 2015 елда РКБ турында ниндидер начар фикерләр йөриләр иде. Менә табиблар турында бөтенләй информация юк. Авылдан килгән аналар өчен, районнан килгән аналар өчен шушы информацияны булдырырга тырыштым. РКБның бөтен табибларына зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Чөнки аларның ярдәме булмаса, бу блог булмас иде. Алар һәрвакыт бөтен сорауга җавап биреп торалар. Менә гади генә проблема булып тоелган проблеманы да алар зурга күтәреп, шул ук секундта җиңәләр, җитешәләр, менә ярдәм итәләр, ах итеп торалар. Бөтен информация безнең блогта бар. Авыр вакытларда ананың да, баланың да тормышы кыл өстендә була. Аларга ярдәм итү бик авыр, ләкин табиблар кулларыннан килгәнне барысында эшләргә тырышалар. В 2018 году здесь проходили мои роды. Мин 2018 елда әлеге үзәктә дәваланып бәби таптым. Табиблар минем тормышымны саклап калдылар. Чөнки миндә йөрәк авыруы бар иде. Бүтән хастаханәләр берсе дә мине дәваларга алынмадылар. Әлеге үзәк табибларының зур тырышлыгы белән мин исән калдым. Бәбием дә таза сау булып туды. Аларга рәхмәт йөзеннән мин дә алсу башлаган эшкә кушылдым. Булачак әниләр алдында туган авыр сорауларга бергәләп җавап эзлибез. С 2018 года помогаю Алсу вести группу будущих мам. 2018 елдан Алсуга мин дә ярдәм итәм. Булачак әниләр белән без һәр вакыт тыгыз элемтәдә торабыз. Аларны нинди генә авыр хәлдә калсалар да бәби табудан курыкмаска дибез. Үзәктәге табиблар аларның мөмкинлекләре, бәби табырга килгәнче әзерләнү чоры һәм башка туган сораулар турында сөйлибез. Дөрес итеп аңлатмалар бирергә тырышабыз. Әлбәттә, бүген һәр кайсыбызны да үзенә күрә блогер дип әйтергә мөмкин. Барыбызда да кәрәзле телефоннар, социаль шелтәрләрдә шәхси аккаунтларыбыз бар. Ләкин башкалар өчен ниндидер файдалы киңәшләр, борчыган сорауларга җавап табып аңлатмалар биреп ярдәм кулы суза алабыз икән. Димәк, бу шөгыль һәммәбез өчен дә күпмедер әһәмияткә ия. Фәннур Хәсәнов, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.